И ноги подгибаю. И руками, а руки вот для сердца. Әле дә Антонина Васильевна хәрәкәтләнмичә тормый. Иртәне физкультурадан һәм дуга укудан башлый ул. Хезмәт белән көн күргән, шуңа да хәрәкәтсез тора алмый. Озын гомерле булып яшәүнең сирен дә шулай аңлата. Сугышка кадәр тракторчы, дәһшәтле елларда авылда ират калмагач тимерче булып ташлый. В 1936 году я работал. 36 елны мин тракторларга ягулык салып тордым. 37 елны үзем кипчәкле трактор йөртергә укыдым, аңарда эшләдем. 38 елда Чистайда чылбырлы тракторны йөртергә укыдым. 39 елда инде комбайнда эшләдем. 40 елда тракторчылар бригадасы оешты, хатын-кызлар бригадасы иде ул. Мин шунда эшләдем. 41 елда сугыш башлангач Ират фронтка китте. Мин тимерче булып эшләдем. Хатын-кызлардан торган 6 бригада бар иде. Мин бертөк ваклагычларны ремонтладым. Нинди генә авыр хезмәт башкармасан, юмор хисен югалтмый ул, җырларга ярата. Шунысы шаккатыра, җыр сүзләрен ялгышмыйча башкара. Бывало весенней порою, веду я в сад погулять. Антонина Васильевнаның хәтере әйбәт. Авыл тарихындагы һәр вакыйганы әле дә хәтерли. Авырлыклар аны да урап узмый. Ике кызын, киявен, оныгын, ирен соңгы юлга озата. Үзен каты авыру аяктан йыга. Хәзер төп йортта олы кызы тәрбиясендә яши. Мама, любимый девиз. Әнинең тормыш девизы: мин эштән курыкмыйм, эш миннән курыксын. Безне ул кечкенәдән эшне яратырга өйрәтте. Яраткан тапшырулары бик күп, сәясәт белән кызыксына, президентның бөтен чыгышларын карый. Прекрасной даме цветы, пожалуйста. Юбилейда сөйкемле ханымга чәчәкләрнең иң матуры, котлауларның иң җылысы җиткерелә. Күп санлы медальләр янына Тайстерның 100, Бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан бирелгәне өстәлә. Вы прошли большую жизненную школу, стойко преодолели тяжелейшие испытания военного времени. Туган көндә Антонина Васильевнаның 4 буын нәсел дәвамчылары җыелган иде. Барысы да кайта алмаган билгеле. Хәзер инде 8 оныгы, 11 оныкчыгы бар. Оныкчыгының баласы Рианага 1 яшьтә 10 ай. Бабушка-то нас, скажем Әби так, безнең нәселебезнең тоткасы, без аны яратабыз. Ул безне кечкенәдән тәрбияләде. 5 яшьтән төрле эшләргә өйрәтте. Авыл баласы нинди эшне белергә тиеш, без барлык эшләрне дә башкара идек. Года пройдут за годами, морщины покроют лицо. Антонина Васильевна котларга килгән һәркемне үзе кыстап сыйлады. Әле кунакларны 105 еллыгына да чакырды. Бүген көндә иске чаллы авыл җирлегендә 90 яшьне узган 20 тыл хезмәтчәне яши.